сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын сезгә, кадерле кунаклар, район җитәкчеләре. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушындай күркәм мәҗлесләрдә күрешергә насыйп итте икән, әлбәттә менә исем кушу мәҗлесе әлбәттә инде ул һәрбер гаиләдә, бигрәк тә мөселман гаиләсендә шулай бик зур игътибарга лаеклы иң күркәм йолаларның берседер. Чөнки әти-әни шушы баланы инде сагынып, озак еллар инде көтеп ала, шулай бит. Ул инде мәхәббәт җимеше булып дөньяга килә. Һәм инде шушы үзебезнең улыбызга, кызыбызга әлбәттә инде бик матур, мәгънәле исем кушасы килә. Һәм инде кай вакытта безнең әби-бабайларыбыз да, дәвәти-дәвәләребез дә балаларга инде насихат булсын дип, кызым, әйдә болай дип кушыйк, кияү, әйдә болай дип кушыйк дип үз сүзләрен әйтәләр. Ләкин яшьләрнең әлбәттә инде үзләренең кушасылары килә шулай бит. Заманга карап та, һәм инде шушы җәмгыятькә карап та, шушы балага киләчәктә исеме ничектер авырлык та китермәсен, һәм аңа ят та булмасын дигән кебек, алар ничектер инде дөнья артыннан ияреп, инде әйтик, шушы заманга туры килә торган исемнәрдә сайлыйлар. Ләкин инде безнең татар халкында элеккеге исемнәр шулай бит, алар инде бик мәгънәле һәм дә инде кирәкле дип әйтик. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең аятын искә алып китәс килә. Аллаһ Тәгалә Хуҗурат сүрәсендә, Коръәни Кәримдә 13-нче аятында әйтә: "Эй кешеләр, без сезне ирләр һәм хатыннар итеп яраттык, һәм сезне төрле халыкларга, кабиләләргә, милләтләргә бүлдек" диде. Бер-берегез белән танышып, аралашып яшәр өчен диде. Димәк, безнең татар милләтендә, ислам динендә ничек үтә икән бу балага исем кушу йоласы? Иң беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисен искә алып китик. Шушы хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Бала туганнан соң әти-әнинең бала каршында өч төп вазифасы барлыкка килә" диде. Беренчесе балага матур, мәгънәле исем бирү. Икенчесе баланы динебезгә өйрәтү. Өченчесе шушы бала үсеп җиткәч, өйләнгәндә, кияүгә чыкканда никах мәҗлесе үткәреп җибәрү икән. Әти-әнинең өченче бурычы. Димәк, ничек итеп дөрес исем һәм матур исем сайларга? Әлбәттә, Пәйгамбәребезнең күп кенә хәдисләре бар, бер-ике хәдисен карап китик. Һәм шулай бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Балаларыгызга матур, мәгънәле исем бирегез" диде. Һәм икенче бер хәдисендә әйтеп китә: "Иң матур исемнәр ул инде пәйгамбәрләр исеме". Шулай бит, Коръәни Кәримдә 25 пәйгамбәрнең исеме мәгълүм икән. Ир бала булса, инде шушы исемнәрне кушсак бик кулай. Бу исемнәр әлбәттә безнең милләтебезгә дә, татар милләтенә дә хас исемнәр. Мисал өчен аларның беренчесен карап китик. Мөхәммәд, Гайса, Яхья, Закария, Юнус, Ильяс, Ибрахим, Исмагыйль. Ягъни бу исемнәр безнең татар халкында бар, шулай бит. Шулай инде хатын-кызларга килгәндә Пәйгамбәребезнең туганнары, ягъни аның хатыннары, багаларын исемнәрен карап китсәк, шулай алар безнең әбиләребезгә, әниләребезгә хас исемнәр икән. Мәсәлән, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әнисенең исеме Әминә була, шулай бит. Сөт анасы була, аның Хәлимә исемле. Аның шулай инде 4 кызы була Пәйгамбәребезнең: Зәйнәб, Фатима, Өммә Гөлсем, Рукия. Шулай бит безнең әбиләрнең исемләре шулай. Һәм инде аның хатыннары Хәдичә, Гайшә һәм башка исемләр. Ягъни бу исемнәр әлбәттә безнең хәзер кире кайта башлады. Әлхәмдүлилләх. Менә хәзер соңгы елларда инде исемнәр кушып бирибез, шулай бит. Әминә дигән исемнәр, Хәлимә дигән исемнәр алар кире кайтып, менә яшьләребездә шушындай исемле, матур исемле кызлар инде ишәйде, күбәйде. Шулай инде малайлар Пәйгамбәребезнең 3 малае була: Касыйм, Габдулла һәм Ибрахим исемле. Ягъни шулай менә Пәйгамбәребезнең инде булар якын туганнары дип әйтик. Инде шулай бар безнең Аллаһы Тәгаләнең 99 исеме. Шулай бит инде. Шушы 100-нчесе инде Аллаһ дигән. Һәм Пәйгамбәребез хәдисендә әйтә: Аллаһы Тәгаләгә иң сөекле, иң яраткан исеме диде Абдулла һәм Габдуррахман диде. Ягъни менә шушы исемнәрне кушканда, әгәр дә без Аллаһ Тәгалә исемен кушабыз икән, мәсәлән, Кәрим, шулай бит. Бар Хайю дигән исем Аллаһ Тәгаләнең, Тәре дигән, Әхәд дигән, бер генә дигән, шуларның һәр вакыт алдыннан без Габд дигән сүзне кушабыз икән. Ягъни Габдуррахим, шулай бит, Габдул Кәрим, Габдул Хай, Габдул Әхәд, Габдул Әхәд. Ягъни менә бу исемнәр буларның үзләренә әйтү бик килешеп бетми. Динебез буенча әгәр дә шушы Габд кыл дигәнне аңлата, Кәримнең, юмартның кылы дигәнне аңлата, Аллаһы Тәгаләнең кылы дип. Һәм инде иң күркәм матур исем ул Габдулла диде шулай Аллаһ Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хәдисендә. Димәк, шулай без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Исем кушкачтан безнең балабыз шушы исемгә лаек буламы, юкмы икәнлеге. Миллиардлаган кешеләр өчен шушы дөньяда иң хәерле кеше, иң үрнәк булырдай кеше, иң күмер булырдай кеше ул кем? Мөселман өчен ул Пәйгамбәребез шулай бит. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәрберебезнең күңелендә, йөрәгендә аңа карата
мәхәббәт ярату хисе булырга тиеш. Әгәр дә инде безнең Алла сакласын киләчәктә шушы улыбыз Мөхәммәд исеме була торып та хәмер эчеп шулай бит инде исереп урамнарда йөрсә, шушы исемгә ул тап төшерә дигән сүз. Ягъни иң хәерле кешенең исемен йөртеп тә ул аңа лаек булмаса, ул үзен шулай тотмаса, әлбәттә бу бик күркәм булмас иде. Шуңа күрә бу исемнәргә әгәр дә безнең балаларыбызга кушабыз икән, димәк безнең балаларыбызга тырышырга тиешбез, алар туры юлда булып, намаз әһелләре булып, динебезне тотучы, шушы исемгә лаек булырдай кешеләр булырга тиеш икән. Димәк, ничек үтә соң ул безнең исем кушу юласы? Әлбәттә, инде һәрбер мәҗлестә без Коръәнне укып башлыйбыз. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисендә әйтә, әгәр дә мөселманнар берәр мәҗлескә җыелсалар, шушы мәҗлестә киләчәккә ниндидер теләкләр теләнсә, дугалар кылынса, бу теләкләр кабул булмас иде, әгәр дә ул мәҗлес Коръәнни Кәрим укып башланмаса диде. Һәм инде Коръән укыганнан соң баланы алып чыгып, шулай бит аягы белән кыйблага таба каратып, башы белән хәзрәткә таба каратып, инде хәзрәт баланың уң ягына баса да, һәм инде азан әйтә. Азан әйткәннән соң уң колагына 3 тапкыр исемен әйтә. Мәсәлән, Ибрахим булсын ди шулай бит. Синең исемең Ибрахим булды, синең исемең Ибрахим булды, синең исемең Ибрахим булды дип әйтә. Аннан соң инде сул ягына басып, камәт дигән, ягъни намаз укыр алдыннан камәт намазга чакыруны тиз генә әйтеп, сул колагына шулай инде иелеп, синең исемең Ибрахим, синең исемең Ибрахим, синең Ибрахим дип әйтә. Димәк, менә шуның белән инде балага Коръән аяты укылып, аннан соң балага инде дуга кылына. Ягъни дугада без нәрсә дибез инде? Шушы бала киләчәктә әти-әнисенә дә кадер-хөрмәт күрсәтүче, тәрбияле, акыллы, михрибанлы, шәфкатьле бала булсын. Һәм инде динебезне дә, милләтебезне дә алга алып баручы, аңа тап төшермәүче, нинди генә эштә эшләсә дә шулай бит җитәкчеме ул, гади эшчеме ул, намус белән эшләп, инде менә шушы үзен яхшы яктан күрсәтә торган бала булсын дип һәрберебез инде дуга кылабыз. Шулай инде балага кагылышлы мәсьәләләр безнең бик күп беренчәсеннән искә алып китик. Ул да булса инде без динебез буенча 7нче көнендә инде һәйбер хәдисләрдән килә 7нче көнендә исем куштыру хәерле. Мәсәлән, инде бала тапкан әни шушы бала белән бала табу йортыннан кайтышка кушсак та бик әйбәт. Чөнки безнең риваятләрдән килә 7 көннән дә артык баланы исемсез тоту кулай күрелми. Шулай бит. Әгәр дә кеше исемне кушмаса, шуңа күрә бу инде бик күркәм булып саналмый. Һәм инде 7нче көнендә исем кушып, әгәр дә ир-егет булса, сөннәткә утырту 7нче көндә кулай 40 көнгә кадәр инде әлбәттә. Һәм шуларның 7нче көндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең аныкларының Хәсән белән Хөсәйннең чәчләрен алып, шушы чәчләр мигдарында көмеш белән инде фәкыйрьләргә, мохтаҗларга садака биргән. Ягъни, менә соңгы елларда без инде аны медицина янында карыйбыз. Баланың шушы 7нче көнендә чәчен алу аның күз күренмәләрен яхшырта икән, колак ишетүләре һәм аның иммунитетын яхшыртуга бер сәбәп була икән. Шуңа күрә бу әйберләргә дә безнең игътибар бир. Һәм күз тию дигән әйбер дә бар шулай бит тормышта. 40 көнгә кадәр инде ярагырак туганнарга, чит кешеләргә күрсәтмәү хәерле. Караган очракта да балага субханаллах күз тимәсен дип инде һәрберебез карарга тиеш. Күп вакытта әти-әни дә баланы бик каты яратып, сакланып карагач, балага әлбәттә күз тияргә мөмкин. Һәм якысы да инде начар булса, күзләре ачык килеш чакласа, бу күз тиюнең бер галәмәте. Шуңа күрә әнисенең иртә белән кич белән Аяtul Курси дигән дугаларны укып, баласын эреп, сыпырып эшкәрсә, шулай бик күркәм һәм әйбәт була икән. Шуңа күрә инде әлбәттә җәмәгать без инде тырышырга тиеш, инде мода артыннан гына куып түгел, шулай бит. Балаларыбызга матур, мәгънәле, үзебезнең татар халкында кирип урнашкан, һәм инде гарәп халкында, алар без инде динебез бер булгач, тыгыз элемтәдә шулай бит. Шуңа күрә безнең татар исемнәрдә тыелмый, мәгънәсе яннан матур булса. Менә без монда ишетеп киттек. Ай сулу дигән шулай бит, ул ике җиктән тора. Ай һәм сулу, гүзәл дигән исемнәр, Җәмилә дигән исемнәр. Һәм без беләбез, Пәйгамбәрбез вакытында да Пәйгамбәрбез берничә кешенең исемен үзгәртә. Мәсәлән, бер хатын-кыз була Гасия исемле. Ягъни сүзне тыңламаучы, киреләнүче кебегрәк. Һәм Пәйгамбәрбез аның исемен үзгәртә Җәмиләгә. Матур дигән аната шулай бит. Сикемле, гүзәл, матур дигән аната. Һәм шулай бер кеше килә, ир кеше, моның исеме була Хузн исемле. Ягъни сагыш, күңелсезлек дигән бу аның мәгънәсе. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, әйдә синең исемеңне Сәһелгә, ягъни яхшы, җиңеллеккә үзгәртәбез дигәч, бу кеше инде кире кага. Әтием кушкан исемне мин үзгәртмим дип. Һәм шушы кеше үлгәчтән балалары килеп әйтә Пәйгамбәрбезгә, әти исән булганда өйдә һәрвакыт күңелсезлек һәм сагыш иде ди. Димәк, без моннан аңлыйбыз, кешенең исеме аның язмышына да тәэсир итә икән. Шуңа күрә безнең бурыч
балаларыбызга матур мәгънәле исем бирү һәм шушы балаларыбызга көн сайын дөрес иттереп дуга кылу. Аллаһ субханәһу ва тәгалә һәркайсыбызга да иман байлыкларын бирсен. Яшь гаиләләребезгә әти-әни булу бәхетен, өлкәннәребезгә әби-бабай булу бәхетләрен насыйп итеп, үз балаларыбызны үзебезгә үстереп, инде шулай динебез буенча кулай үзебездән соң әз генә булса да үзебездән әйләтерәк, яхшырак, тәрбияле балалар калдыру һәрберебезнең бурычы. Рәхмәт аңабызга. Зур рәхмәт сезгә. Үз милләте көен ишетеп яшәсә генә халык хәтерен саклар буыннар. Гасырлар дәвамында яшәп килгән татар халык иҗатында балалар тәрбиясенә, балалар язмышын чагылдырган мифологик легендалар, әкиятләр, бәетләр зур өлеш алып тора. Халык арасында иң киң таралганы ул Сак-Сок бәете. Мәдрәсәләрдә китап ишетәсе, Сак белән Сокның бәетен ишетәсе. Яшәгән ди ир белән хатын. Аларның 2 баласы булган. Ләкин балалар үзара дус яшәмәгәннәр. Алар хәтта әниләренә намаз укырга да машыгылганнар. Бер көнне әниләре ачуланып, "Сак-Сок булыгыз" дип караган. Шул ук минутта балалар кышка әверелеп очып киткәннәр. Алар бер-берсен күрә алмыйча ишетә генә алалар икән. Һәм кайвакыт алар үзләренең язмышлары турында җырлар җырлыйлар икән. Мәдрәсәләрдә пыяла ишек, Сак белән Сокның бәете. Әнкәй орышты безне бигрәк юк өчен. Әнкәй орышты безне тимер ук өчен. Җимнәр ташыдыр кышлар басудан. Әнкәй каргады безне ачудан. Самавар куйды, шәйләр эчерде. Эчеп бетергәч каргап өчырды. Әнкәй калдыргач, өйдә калдык без. Әнкәй каргагач, Сак-Сок булдык без. Бардык урманга җиләкләр пешкәч. Әнкәй елыйды, исенә төшкәч. Мамык эшләпәм җилгә очырдым. 2 баламны каргап очырдым. Җәйгән җәйләмнең калды яртысы. 2 баламның калмады берсе. Күз яшьләремнең калды яртысы. 2 баламның калмады берсе. Моңлы моңлансын, зарлы саргайсын. Балаң каргадың, кемгә еларсың? Ишек алдында имән дугасы. Әткәй, елама, әнкәй дугасы. Әнкәй каргады, әткәй, белдеңме? Турымнан очтык, әткәй, күрдеңме? Бик күп еласаң, китапка кара. Безне сагынсаң, Сак-Сокка кара. Мәдрәсәләрдә китап ишетәсе, Сак белән Сокның бәетен ишетәсе.
Туган җиребездә төрле милләт халыклары дус һәм тату яши. Урыс милләтеннән ул, Чуаш милләтеннән һәрбер ана үзенең нарасын бишектә үз телендә көйләп җырлата. Sen varmane kaştagaş, sulhan çile vaştavaş, ezan şuye han şuhraş, şivar becek şecavaş, ezan şuye han şuhraş, Çeçevaş, aluban şapkalaş, uruban tapkalaş, anübi sandavlaş, şivarap traman davraş, anübi sandavlaş, Трамандавраш, вырос пададаванлаш, тударбада езлуслаш, урде бирен хурандаш, шивар пэчек шечаваш, урде бирен хурандаш, Çeçevaş. Чуаш халкының бишек җырларын тыңлабыздыгыз. Әйтеп узганымча, безнең төбәктә шуннан да бик күп милләтләр дус һәм тату яши. Уртмуртлар, марилар һәм әлбәттә кабатлавымча һәрбер ана үзенең баласының беренче елмаюын, тәби атлап китүенә шатлана. Үз халкының моңнарын яратырга бишек җырлары аша өйрәтә. Бишек җыры ул ананың йөрәк тавышы, күңел моңы. Сезнең игътибарга Уртмур хатын-кызларының бишек җыры.
Бишек жырлары кеше күңеленең иң нечкә кыллары алар. Шуңа да аларны һәр кайсыбыз сабый чакның якты истәлеге итеп гомер буена күңел түрендә саклый. Ул җырлар туган ил, газиз ана, туган төшенчәлекләре белән бергә йөри. Татар халкының сөекле шагыйре Габдулла Тукай да бит иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән дигән. Саклыйк буынларга рухи хазинәне. Бишек җыры күңел кызгысы. Киләчәктә шәхес булыр өчен тәүге адым яшәү өлгесе. Милләтемнең җулмас моң әһәне бишек. Бишек җырларыннан салына. Милләт моңын килик без сабыйга. Ул бишектә яткан чагында. Бишек җырлары безнең киләчәгебезнең нигезе. Балаларыбызны шул мөгъҗизалы җырлардан мәхрүм итмәсәк иде. Җырларыбыз учагы сүнмәсен, алга таба дәвам итсен.
Казансу вокаль ансамблі. Кояш назлы көндіз, төнлә йылдыз, синдә ата һәрбер матур таңым. Гөлләр үсә бары синдә генә минем бөек тауым. Каршылыгыз көчле алкышлар белән Затейники бию коллективы. Тылсымлы яшьлек. Assalamu alaikum, hayırlı kiş, hürmetli tamaşaçılar, kilgen konaklar. Hayırlı kiş, sen misin? Sizni o'zimizning yangi go'zal ham qonaqshov Buyukdor yerligida ko'ruvingizga bek shodmiz.
Bizim Викторияны әллә Казанга бик якын булганга, әллә сулары бик тәмле булганга, данлыклы, күренекле шәхесләргә бик бай. Алар бездә бик хисап. Инде алда чыгыш ясыйсы артистларыбыз да үзебезнең Салих Сәйдәшев һәм Солтан Габәши көйләреннән илһам ала. Каршы алыгыз. Сезнең каршыгызда безнең яшь җырчыбыз Адилә Зиннәтуллина. Seni
Zinnatullina. Үз ватаныбызның, туган ягыбызның тарихын өйрәнмичә торып, киләчәкне төзеп булмаганны барыбыз да яхшы аңлыйбыз. Шулаймы дуслар? 2015 елда Биектау муниципаль районы үзенең 80 еллыгын билгеләп үтте. Ләкин безнең туган ягның тарихы борынгы чорларга ук барып тоташа. Тарих 1243 елда Алтын Урда дәүләте төзелеп, бу яклар әлеге дәүләтне Болгар олысы карамагына кергәнен дәлилләй. Безнең уйлавыбызча, халыкка, яңа буынга, туган җирнең, әби-бабайларның тарихын һәм мәдәни мирасын яктырту бүгенге көндә бик мөһим эш булып тора. Элек-электән борынгыдан Биектаулылар һәм гомумән татар халкы җырга-моңга гашык булганнар. Көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Айзат Шакиров.
yağışmay Kim bilenlik kim yaşamış şular yağışmay Hatalardan yağışlardan saklamayıp de Dik ağlar ayak çalmasın alda öpürde Üstleri bitken şiirge bitken yazmadan bizge digen bulur ele alda öpürde Kimler kütten iller kütten olsun kümmerde Yaşayan sahibi yaşayacak Üstleri bitken şiirge bitken yazmadan bizge digen bulur ele alda öpürde Kimler kütten iller kütten olsun kümmerde Yaşayan sahibi yaşayacak Şunday oturmuş Aşıkmışa yaşarken duruş Balıkçılık koyakçığa kötü bölgede Yaşayan sayın yaşayısı ile Üstleri bitken şirge bitken yazmadan bizge digen bulur ele ağlar günüde Günleri kütten iller kütten olsun kümbere Yaşayan sayın yaşayısı ile Şirge gitter yazmadan bizge digen bulur ele ağlar günüde Gömler kütten iller kütten olsun kümbere Yaşayan sayın yaşayısı ile Gömler kütten iller kütten olsun kümbere Yaşayan sayın yaşayısı ile Yaşayan sayın yaşayısı ile Gitsem yıraklarga туган ягымнан, жырлар баса күңел сусавын. Агыладыр моң шишмәсе бүген, сәйдәш ягы Казан артыннан. Каршалыгыз Ризалә Үткүзова. Hasret
Гүлзәлә Утмузова. Рәхмәт. Инде дәвам итәбез, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар. Инде Биектау муниципаль районының бүгенге тормышына да бераз танышып үтик, бүгенге тормыш белән әлбәттә. Район территориясында 25 авыл җирлеге бар. Бу җирлекләр үз эченә 124 авылны берләштереп тора. Биектау муниципаль районында 46235 кеше яши. Шуларның 67% татарлар, 30% руслар, һәм инде калган 3% башка милләт вәкилләре. Мәдәниятка килгәндә, сез инде үзегез күреп торасыздыр, районыбызда бик күп чаралар үткәрелә. Олылар, яшьләр һәм кичкенәләребез өчен төрледән-төрле мәдәни түгәрәкләр эшләп тора. Гореф-гадәтләрне саклап калу һәм яктырту өчен дә актив эшләр алып барыла. Инде тагын бер кат алкышлар белән каршы алыгыз безнең җырчы кызыбыз Гөлнара Галиуллина. Bizlerle sizin için geçici yılın
Geçti Gülnara Galiullina. Sözlerin müstakalasetleri sırganın şuna oturayım. Tu prepara samba tuymi bir boyu kayınlarına ağlar jiteklersiz yalanaya şıratık sevgiler yarına min yaratan sizni kardeşlerini hürmet iken kıvık yaratan şuna göre sizge bağışlanan yürek çırlarını yanratan min yaratan sizni kardeşlerini hürmet iken kıvık yaratan şuna göre sizge bağışlanan yürek çırlarını yanratan Malatya bir rahatları min kıyasla dağdan atama
ulemlerge kirip yuvalar. Eğer sizden ayrı bir anlarına, İlk olsa mine yollarım. Ayın şallağında işitir, tuğan jirnin ölmez yollarım. Eğer sizden ayrı bir anlarına, İlk mine yollarım. Ayın şallağında işitir, tuğan jirnin ölmez yollarım. Birgeler rahatlanıp bilip, zırlıyız. Yok deyip yılarlık güne Sıraşımağız ellerimize Eller sırarlık güne Sıraşımağız ellerimize Eller sırarlık güne Yürürken kıldık erez aşkan Kışları kılgan mileşke Kışları kılgan mileşke Benim ayımay, benim ayısın, bir geçeme yok güneşte. Benim ayımay, benim ayısın, bir geçeme yok güneşte. Benim ayımay, benim ayısın, bir geçeme yok güneşte. Rıhbetlisler! Yüreklerge rehet bula, karmında bir oynasan. Tilgeli yol yüreklerini uyni bilip oynasan. Niga garmun şirteyken kumildin kıllarına. Kimlergine aşık tügel, tuğan yakmanlarına. Parşalığız, bayandan Tatar kilerine tizme Şamil Rivayev.
Kamil Ribayev. Ey cemaat rəxətlenip, көңелli itip, üzümüzse yal itəbiz işmasan. İndi sola yal itəydə tarih bitləri bilən də tanışıp gitik. Biyiktau ilik-ilikdən Kazanlıq kurşu regionlar bilən tutaştırıp duruşu tip arteriyalarının birisi bulup durgan. Tip uranlı Sibir traktörü yötkənlər üçün ki, naq şuşu yoldan tutqınlarını Sibirge sirginlik alıp gitettirgan bolganlar. Hem Biyiktau degen isim de şuşu Sibir traktöründağı tauını göz aldında tutup kilip çıkkan. Biyiktau'nun biyik tauları yok, Biyiktau'da biyik urler var. Karşılığız Ayzat Şakirov yeniden sizin karşıda. Самый жырының бірсі Татар халық жыры Алмағашлары. Әйдәгіз бірге жырылған. Hürmetli efendi, siz bütün nikahda в жизни bu kadar bir şeylerden bilmemişsiniz. Bütün dünya Tatar halkının ilk şefleri yıllar. Hürmetli bizim böyle bir bağlamızlarla pazarlısı. İlk şefleri orada. Şu şakalar matırgası priyemiştiniz için. Konakşılı oluşun size zor rahmet yerim var mı da senin önünde? Gittik mi? Hey!
Шойттырып ikinci yakada ite ben hemen. Muzikası olsa конечно. Linda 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 linda. Ey tam ağaçları sayri sandı başları. Sayri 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 savundıra başladı. Sayri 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 savundıra başladı. Konsertimizni devam etamiz. Benim de sizga qo'l shovib olasım kelar. Raqatlanib sizga qo'l shovib beradi. Rahmat bizning shunday bayram etganimiz bizning uchun bayramda qatnashib o'tirganingiz uchun. Devam etamiz. Buyuk tog'im, g'imrimda da unutmaman senda o'tgan jurlarni. Qoylarga g'ina borsam da, neshiklarga orsam da, sima ildir yo'llarim. Kuchli olqishlar bilan qarshi olamiz bizning bellur tovushimiz Rizale Utkuzova. Ina
Hem indi köşkli alkışlar bilen karşılığımız bizden şiirattagi artistimizni Gülnara G'aliyullina. Oh,
Галиуллина. Инде давам итәбез матур, бергәләп җырлашып утырыйк. Сезнең каршыда Абаттан Ризалә Үткүзова. Ризалә Үткүзова. Инде дәвам итәбез концертыбызны, хөрмәтле тамашачылар, ничек сезгә ошыймы? Шулай дип сорыйм әле. Рәхмәт, дәвам итәбез һәм инде шушы безнең сәхнәбез түренә чакырасым килә. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Ринат Сабирҗанов. Үзегез сорадыгыз инде. Әйдә киттек. Тегеләр өлгермәс, без җырлый торыйк. Ризалә. Бұл жауап бейсеңіз генә җырлый. Thank you.
Сабиржанов, Татарстанның ат қазанған мәдәният хезмәткәре. Hürmetli kadın kızlar. Oy rahmet. Barınızı da bugünkü umuslu ısıraşu beyram kişisi bilen tebrik etem. Sizge her birinizge sağlık, selametlik, tazalık, sağlık, hem şuşu, güzel irkin, jir şarındagı barlık izgi dileklerini yollap, tilep kalıp sizin bilen sağlıklaşabız. Тыныч булсын, милләтебезнең иман нуры ташламасын. Ходай Тәгалә һәр беребезгә дә исәнлек, саулык бирсен. Рәхмәт дуслар, безнең якларда кунак булган өчен без сезне әлбәттә киләчәктә тагын да үзебездә Биектау ягында, Биектау районында көтеп калабыз. Инде сүзебезне үзебезнең якташыбыз Рафис Корбан сүзләре белән битерәсем килә. Безнең якны Казан арты диләр. Даны олы безнең якларны, еракларда йөри аның даны, даны булып йөри Татарның. Рәхмәт, киләсе очрашуларга кадәр. Саулык торыгыз.